Әлфия, синме соң бу? Ләлә димме? Ләлә, хәлләрең ничек? Шәп, рәхмәт, Әлфия. Үзең ни хәлләрдә? Хәлләрем әйбәт, рәхмәт. Синең белән күптән күрешкән юк бит. Нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Дөрес, күптән күрешкән юк шул. Менә гөлләр карарга килдем әле. Мин бит чәчәк бизнесы белән шөгыльләнәм. Ләлә, сез чәчәкләрне, гөлләрне Голландиядан кайтартмыйсызмы? Төрлечә була. Голландиядан да кайтартабыз. Голландия иң күп чәчәк сатучы ил. Бу илдән күп очракта роза, ләлә, лилия чәчәкләрен кайтартабыз. Димәк, син чәчәкләр, гөлләр белгече. Миңа нинди гөлләр алырга тәкъдим итәрсең икән? Кибетемне гөлләр белән бизисем килә. Шуңа күрә гөлләр сайларга килгән идем. Рәхәтләнеп ярдәм итәм. Кибетеңдә төрле зауыклы матур яулыклар, киемнәр сатканыңны беләм. Шуңа орхидеялар алырга тәкъдим итәм. Аларны күке яше гөле дип тә атыйлар. Үзем дә сокланып карап тора идем әле аларга. Чәчәкләре бигрәк матур. Яран гөлләрен алсаң да яхшы булыр. Алар булганда кибетеңдә һава саф булыр, тын алуы җиңеләер. Әйдә, яран гөлләрен карап киләбез. Астрологлар фикеренчә, һәр кешенең үз чәчәге бар. Әлфия, үзеңнең чәчәгеңне беләсеңме? Белмим шул. Туган көнең 15 июльдә бит әле. Димәк, синең чәчәк Миләүшә. Миләүшәләр үстерергә бик ансат гөлләр. Вакытында суын сипсәң һәм кызу кояш нурларыннан сакласаң, алар ел буе чәчәк ата. Чәчәк аткан саен кибетеңә ямь өстәр, сатып алучыларның кәефен күтәрер. Ләлә, Миләүшәләр бу кибеттә дә бардыр инде. Әйдә карыйк әле. Әлбәттә бар. Яраткан гөлләрем әнә тигендә, яран гөлләр янында үсә. Әйдә, шунда барыйк. Әлфия, мин бигрәк тә күк Миләүшәләр яратам.